Исәнмесез, кадрларым. Сез мен әйтәм, минем концертка әзерлекне менә шулайрак күз алдына китерәсездер инде, име? Бар да әзергә бәзер, җиңел генә иттереп, шалт һәм мин сәхнәдә. Әйдә, дөресен күрсәтәм хәзер. Гадәттә менә мондый моментлар сәхнә артында кала. Бездә кешеләр бит. Ой, әйдәгез башыннан башлыйбыз, ә? Башта 5 сәгать сәхнә җыела. Яның обязательно берәрсе ватылган була. Концерт башланганчы ук весь бөтен нервыны менә шушы аппаратура джохын-похын китереп бетерә дә инде. Ә аннан репетиция. Бөтен группа сәхнәгә җыела. Җырлыйбыз, кабатлыйбыз, растяжка ясыйбыз. Группа дигәннән, әйдәгез таныштыра башлыйбыз, ә? Иң затратный малай бу группадагы. Сезонга 4-5 чалбар, 10 пар аяк киеме туздыра. Шуша тәгәри аягында гына йөри белми. Илфат Газиев. Менә кара. Хисле булсын әйме, но мәхәббәт турында түгел. Син үзең әнә сәкәй икән, аңлыйсыңмы исә, юкмы? Ринат Галиаскаров күп кенә җырларымның сүзләрен язган кеше, автор. Мәхәббәт турында булмасын дип мәсьәләне, әйме? Мә үзең яза алайсың, нәрсә миңа бunda кылмасаен. Без бер-беребезне гел ярты сүздән аңлыйбыз. Әйтергә кирәк, бик җайлы кеше. Короче, кызый, без Ринат Галиаскаров белән иртәнгә кадәр шигырь өстендә эшләдек. Мин вообще йокламаган. Ә монысы тагын бер авторым. Эй, хисле инде. Гөлүсә Шахбан, ходящий шигырь. Кай вакыт моңланып, башларына исәк тә. Һәр вакыт мөгъҗиза кетәр күк бу күңел. Илсия, бәхетле булыр өчен сиңа нәрсә җитми? Илсия дим. Бәхетле булыр өчен сиңа нәрсә җитми? Йокларга, Гөлүсә. Менә бит, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел. Сүзләр язылып беткәч, композиторлар эшкә керешә. Айдар Тимербаев. Дустым, сердәшем. Шушы урында мин үземнең барлык авторларыма да зур рәхмәт әйтәсем килә. Эх, бар иде сине сөйгән чаклар, нинди кайнар иде кочаклар. Инеш буйларында, төне буйларына, яна иде безнең учаклар. Эх, бар иде сине сөйгән чаклар, нинди кайнар иде кочаклар. Инеш буйларында, төне буйларына, яна иде безнең учаклар. Ә бу кеше янына мин ел әйләнәсе йөрим. Җәен, язын, көзен, кышын, иртәсен, таңын, буранын, яңгырын, кызын, неважно. Түзә инде ул миңа. Илдус Давлянов. Аранжировщик, композитор, саунд-продюсер. Илдус, рәхмәт сиңа барысы өчен дә, яме? Сәхнә киемнәре аерым бер тема. Зур эш, бик зур эш. Ул бик әз сөйләшә. Ул бик күп эшли. Кушаматы гаечка. Исеме Алина Бадретдинова. 7 ел буе минем алыштыргысыз дизайнерым. Һәм ул ел сайын миңа, туйдым мин синнән, бүтәм мин синең белән эшләмим ди.
Кеттік хәзер әз генә өскәрәк менәбез. Бизәндерә, миңа матур прическалар ясый. Тыныч инде. Гел менә минем капма каршым. Иң яраткан сүзе, ну, пожалуйста, тик кенә утыр инде, ди. 8 ел минем визажистым. Вера Григорьева, кушаматы пчелка. Ә хәзер теге сез карый торган фотографиялар турында. 10 ел буена минем белән эшләүче фотограф. Кушаматы кнопка. Яраткан фразасы: "Я художник, я так вижу". Катя Кнопикова. Бер нормальный фотография килеп чыксын өчен күпме кеше эшли. Менә шушылайрак ясала безнең афишалар. Аннан соң меңләгән тиражлар белән бөтен Рәсәйгә тарала. Берсе килә дә, менә булай итеп китә. Аннан соң тагын берсе килә. И вообще менә булай итеп китә. Эй, без шундый тырышып ясыйбыз аларны. Менә булары Альфа Vision җегетләре. Сез хәзер карый торган фильмны да менә алар төшерде. Алай гына да түгел инде. Безнең бөтен видеоларны, клипларны шушы җегетләр ясый. Ренас, Марат, Айдар, җан кисәкләрем. Фильм төшерәбез дип бүлмәләрен җыештырганнар бит алар. Киттек хәзер төркемгә әйләнеп кайтабыз. Арыган бу, йоклаган. Йоклаган кешене бездә бер генә нәрсә уята ала. Ну, аңладыгыз индейме? Фантик, Фәнзил Шарифуллин, живчик, 1 минутында бушка уздырмый. Әле ул тагын аның өстенә чәч тә кисә. Монда авызыңны ачып торсаң, дустым, ярар. Ә монысы 20 ел минем белән эшләгән гитаристым. Урыс, татарча сөйләшергә өйрәтте үзен. Сергей Тихонов. Менә монысы Илнур Кулахметов, башкорт җегете. Любой җырга башкорт мелизматикасын һәм биюен тыга да куя. Сизми дә калабыз. Менә сәхнәдә экраннар эшләмәсә, шушы ике җегет гаепле яме? Эльдар һәм Рамил. Гастрольләргә җыену үзе бер кәмит инде безнең төркемдә. Илшат Хисамуддинов, супер баянчы, кушаматы аю, бәк күңелле җегет. Ашатмасаң эшләми только. Юллар, ярты гомербез юлда уза безнең. Җегетләргә Алла ярдәм бирсен инде. Диас Фархетдинов, бородач, утлар өчен җаваплы, видеограф, телохранитель. Дөресен генә әйткәндә, бу җегеттә төркемдә бик күп эш эшли. Опять ашый. Айсхана Батах, әйтәле үзең. Айсхана, кыйдамалганнар батахтары нагар. Менә шул. Кушаматы Айс, Майс, Ханты, Манты, а паспортта Анна Попова. Кызыгыймы? Гүзәл Аликовна, у меня живот болит. Дай мне что-нибудь от желудка. Монысы безнең төркемнең директоры Гүзәл Аликовна. Кушаматы Кипиш. Әллә сүгә шунда менә, әллә макты һич аңлый алмыйбыз. Бу кешедән молодец сүзен ишетүе бик авыр. Җәлил Гениатуллин, кушаматы гениальный. Безнең звукооператорыбыз. Концертта тавыш начар булса, менә шушы кешегә әйпле, яме? Яхшы булса, мин молодец. Рәхәт безнең группада. Җылы, күңелле, үлеп яратам үземнекеләрне. Менә юл буе шушы күз алдыгызга китерәсезме? Кызлар, давайте ашарга. Монысы бик тәмле моментлар. Гастрольләргә барганда туктыйбыз шулай гел үзебез белән юлга термоста чәй, тоз, күкәй, ипи алабыз. Һәм буларның барысы эчендә Карина җаваплы. Карина Хайруллина. Биючебез,
кушаматы кардамон. Аяклы энциклопедия реально күп белә ул. Менә шулай, кадрләрем. Аннан концерт башлана, аннан яңадан 5 сәгать аппаратура җыябыз. Айлар буе гастрольләрдән кайтмыйча йөргән чакларда була. Бездә йокларга, ширләргә, еларга, зарланырга ярамый. Аңлыйм инде. Гаиләләрен дә сагыналардыр. Юк, алай түгел. Сагынабыз, әлбәттә. Ел сайын төркемдә бер бала туа. Молодецкалар. Кайчан өлгерәләр диң. Дөресен әйтергә кирәк. Кай вакытта кайгылы хәбәрләр дә килә. Нишләтәсең? Тормыш. Әлбәттә инде, дуслар, бу безнең тормышның бәләкәй генә бер өлеше. Ләкин ничек кенә булмасын, без үзебезнең эшебезне һәм сезне яратабыз. Нык иттереп. Менә шулай.